Суфия Рахимова тәүдә башкорт хатын-кызларының милли бидәүсе, түшелдеректәр эшләй башлай. Иң тәүдә балалар өчен ябайларын гына эшләһә, адак уларны төрлеләндерә. Тора бара, кулдары остара. 2020 елда Башкортстанда үткән абруйлы мәдәни сарала бөтә дөнья фольклориадаһында башкорт түшелдеректеренең данын алып кыйтгаларга тарата. Буңгы вакытта милли бидәктәр белән хырланган башкорт халкының бурындан килгән милли киемнәрен, бидәүстәрен замансалаштырып эшләй. Милли рух, милли нагыш белән хугарылган әйберләр айрым халыктың йөзен күрһәтеп, кабатланмас образ тудырырга булышлык итә. Бына ошо 18-19 буаттарда кулланган йоланы бүгенге көндә минең авылдаштарым гына түгел, мына тугандарым, республика халкым бына шул байрамдарда тоже мендәр өстендә хәситәләргә басып, мул тормышта авырмай, хыдламай яшәһеннәр дигән теләгем булды инде. Халык арасында онытылып, югалып барган милли бидәүстә хәситәне эшләй башлай. Хәситә буй тукымага вак акса, тәнгә, төймә, кабырсак, атылмалы бидәктәр тезеп тегелгән, каты булһын өчен истән катыргы кертелгән бидәнү әйбере ул. Уны эшләр өчен кызгылт тары төстәр куллангандар. Бу аттарда, елдарда түгел бу аттарда дөресем, мендәрнең өстенә хәситә халынган булган. Яшь килен хәситәгә батырга тиеш булган. Бұл инде бүте сит күстәрдән хақлау, икенсенән бүте көмеш монеталар булгас байлык белән муллыкта яшәһен, яшь семья дип бастыргандар инде. Суфия Рахимованың алтын куллары тудырган милли киемнәрдән күлдәр камаша, башкорт хатын-кызларының күлдәктәрен, хакал кашмау, түшелдеректердән башка бидәнү әйберләрен дә эшләй. Һәр нәмәлә башкортлыктың үзе сагыла, күңел йылыһын, күз нурын түгеп эшләнгән әйбер бер вакытта ла кыйммәтен югалтмай. Иманым Камил, башкорт моңын, башкорт телен, башкорт йолаларын яраткан һәрбер хатын-кыз бына шундай башкорт милли киемендә урамдан үтер әле, ди Суфия апай. Хәнә Максутова, Олег Долгушин, Ишембай яңлыктары.